Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Сәламәт каникуллар. Ялларны ничек грипп һәм авырларсыз үткәрергә, ни өчен прививка сатырга инде соң һәм табиблар нинди киңәшләр бирә? Юл хәрәкәте иминлеге сакчылары машина йөртүчеләрне яңа ел белән котлады. Бәйрәм булса да куркынычсызлык кагыйдәләрен һәр вакыт үтәргә кирәк. ЖЭУләр һәм машина йөртүчеләр милли рейдны ничек кабул итте? Кул кушырып утырга вакыт юк. Җәен башлар чәчкә күңеле утырсын өчен бүген үк тырышырга кирәк. Петуния һәм Эустома нинди тәрбия таләп итә? Бакчачы фикере. Каникулларны хастаханәдә үткәрмәс өчен табиблар вируслы инфекцияләрне кисәтү чаралары турында маска киңәш итә. Иң мөһиме гаджетларны читкә куеп, ачык һавада күбрәк йөргә кирәк. Авырмас өчен тагын нинди кагыйдәләрне үтәү зарур? Табиблар фикере. На сегодняшний день самочувствие нормально, да? Обрабатывали чем-нибудь? Кечкенә Раланны педиатр кабул итә. Авыру инде чигенеп килә. Ләкин бер атна чамасы сабыйның температурасы бик югары булган, 39 градуска кадәр җиткән. Тымау йөткүрдән зарланган, иреннәре чабырган. Бу юлы авыру графигым әтисенеке белән туры килгән. Ират та авырып киткән һәм баласы белән өйдә утырган. Малай исә кышын башка ел фасылларына караганда ешрак авырый. Гаиләнең салкын тию һәм гриппны профилактикалау буенча гомуми чаралары бар. Иҗтимагый урыннардан соң кулларын антисептик белән эшкәртәләр, С витамины эчәләр. Табиб-педиатр үткәргән иң күңелле булмаган процедураларга карамастан кабул итүдә Роланд үзен тыныч тота. Олия Рахматуллина бала әкренләп терелә дип билгели. Табиб сүзләренчә, салкын тиюләр сезоны башлану белән ак халатларның эшләре бермә-бер арткан. Көненә 20 кешене кабул итәргә туры килгән чаклар була. Поликлиникада да авырлар агымы кимеми. Каникулларга карамастан Олия Рахматуллина көн тәртибен сакларга һәм гаджетлардан баш тартырга киңәш итә. Йокы да зур роль уйный. Вакытында ятып, вакытында торырга кирәк. Телефондагы уеннарны ачык һавадагыга алыштыруга яхшырак. Витаминнар эчәргә, бүлмәләрне җилләтергә һәм дымның нормаль дәрәҗәсен саклау зарур. Табиб вакцинация турында да онытмаска киңәш итә. Сейчас уже, к сожалению, поздно вакцинироваться. Хәзер кызганычка каршы грипп вирусына прививка сарга соң инде. Иммунитет вакытында барлыкка килсен өчен аны авырлар саны артканча 4-6 атна алдан ясатырга кирәк. Также выработался иммунитет. Әгәр дә бала авырып китсә, төп киңәш изоляция. Грипп яисә салкын тию билгеләре булган очракта балалар поликлиникасына мөрәҗәгать итәргә, яисә температура югары булса, табибны өйгә чакыртырга кирәк. 8 гыйнварга кадәр балалар һәм өлкәннәр шифаханәләре иртәнге сәгать 9-дан кичке 4-кә кадәр эшли. Медицина учреждениеләренең тулы эш графигы безнең сайтта урнаштырылган. Анда эләгү өчен экраннарда күргән QR-кодны телефонга төшереп алырга кирәк. Шәһәрнең ашыгыч ярдәм хезмәткәрләре югары әзерлек режимына күчте. Алар арасында Әлмәт янгын сүндерүчеләр дә бар. Яңа ел төне елның иң янгын куркынычы янаган көннәрнең берсе. Каникуллар исә аның дәвамы. Бөтен республика буенча янгынга каршы махсус режим эшли. Янгын сүндерүчеләр шәһәрләргә куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәү турында искә төшерә һәм фейерверк сату нукталары буенча рейдларны дәвам итә. А вы любите фейерверки? Да, люблю. А вы знаете, как их правильно нужно запускать? Знаю. Как? Там есть инструкция, ее надо прочитать, и все будет понятно, и она запустится, как и надо. Пиротехника кулланганча инструкцияны укып кына белергә мөмкин, ләкин еш кына бу аз була. Бигрәк тә сүз петардалар турында барсам, уңышсыз шартлаткычлар сәбәпле килеп чыккан фаҗигаләр турында хәбәрләр интернет челтәрләрендә даими урнаштырылып тора. Декабрь уртасыннан Татарстанда янгынга каршы махсус режим эшли башлады. Ул каникуллар ахырына кадәр дәвам итәчәк. Инспектор Илнур Хаҗиевка нәкъ 1 ел элек яңа ел төнендә усалыга чакыруга барга туры килгән. Ул чакта бәхетсез салют җибәрешләр үз йортларын чак кына көлгә очырмаган. Бинаның түбәсе зыян күрә. Өстәвенә салютчылардан 2000 сумлык штрафта түләттергәннәр. Забирает, допустим, упаковывается в бокс, доносится до кассы, чтобы эта петарда нигде попутно просто не поджигалась случайно. Биредә исә инспекторлар гипермаркетларның берсендә пиротехника сату нуктасын тикшерә. Белгечләрне ут сүндергеч тиешле документлар кызыксындыра. Оннан соң янгын сүндерүчеләр киләсе нуктага киоскка юл ала. Штрафлар сатып алучыларга да, сатучыларга да бер мәддә буенча языла. Күләмнәре генә төрле. За нарушение правил пожарных. Янгынга каршы махсус режим гамәлдә булган чорда янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бозган өчен административ җаваплылык каралган. Гражданнар өчен 10-20 мең, вазифа затлар өчен 30-60 мең сум яный. Иң зур штраф юридик затлар өчен каралган. Аның күләме 800 мең сумга кадәр җитә. 2022 елда Әлмәт районында янгыннар нәтиҗәсендә 6 кеше һәлак булган.
Әлмәттә үзгә Кыш бабай барлыкка килде. Юл иминлеге өчен җавап бирүчеләр белән бергә ул машина йөртүче һәм җәяүләрне елның төп бәйрәме белән котлады. Ә белгечләр хәрәкәттә катнашучыларга юлларда үзен тоту кагыйдәләре турында искәртте. Җырладылар да, биеделәр дә, гомумән рәхәтләнеп күңел ачтылар. Безнең иҗат төркеме дә гадәти булмаган рейдта катнашты. Да, у вас нет, что ли? У нас уже сегодня праздновать. Милли коллективтан беренче котлаулар автоинспекторларга юллана. Һәм 1 минутта үтмәде, яңа ел кәефе белән узып баручылар да уртаклаша башлады. С Новым годом вас! С новым счастьем! Удачи вам! А вам, молодые барышни, огромного счастья! Автоинспекторлар 47-нче балалар бакчасы хезмәткәрләре һәм юл хәрәкәте иминлеге белгечләре яңа елны каршыларга чыкты. 2023 ел Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гадәтләр елы дип игълан ителде. Шуңа күрә котлаулар да ике телдә яңгырады. Сезне якынлашып килүче яңа еллар белән сезгә бәхет, шатлык, озын гомерләр телибез. Юлларда бигрәк тә бәйрәм көннәрендә сак йөрүегезне сорыйбыз. Исән сау булыгыз. Машина йөртүчеләрне котлап кына калмадылар. Юлларда куркынычсызлык кагыйдәләре турында да искәрттеләр. Акцияны үткәрү урыны итеп юкка гына Герцен урамын сайламаганнар. Бу шәһәрнең иң җанлы юлларының берсе. Әлеге районда 2 балалар бакчасы һәм берничә зур кибет урын алган. Озын туры юл еш кына тизлекне артырга тәрә. Декабрь урталарында монда авария теркәлгән. Аның нәтиҗәсендә пассажирның гомере өзелгән, машина йөртүче зыян күргән. А я знаю этого мальчика, Ренат. Он еще в садике у меня стишок рассказывал. Сейчас он стишок знает. Наконец-то, говоришь, а смотри, он Дед Мороз узнал. Бәйрәм мөхите өчен Кыш бабай, гармунчы Григорий Кошелев һәм каркызы мөгаллим Гөлгөнә Исхакова үз ярдәмчеләре белән бергә җаваплы. Кыш бабай чаналы боланнарын Габдрахман авылы янында калдырганын әйтте. Әлмәт автоинспекторлары бик уяу, гади булмаган транспортта йөргән өчен штрафка тартырга да мөмкиннәр. Иҗат коллективы хәтта троллейбусны туктатып, андагы һәркемне яңа ел белән тәбрикләде. Юл кагыйдәләренә кагылышлы темаларда үткәрәбез. Ут белән уйнарга ярамаганлык буенча да үткәрәбез. Төрле водительлар бар. Пешеходтан чыкканда да үткәрмәүчеләр дә чырый, үткәрүчеләр дә чырый. Яшь машина йөртүчеләргә беренче чиратта куркынычлы кагыйдәләре турында искә төшерделәр. Алар үз чиратларында җавапсыз калмадылар һәм иң изге теләкләрен җиткерделәр. Поменьше штрафов. Ну и в принципе всего самого хорошего, чего бы вы хотели. Бүләкле булу өчен законнарны үтәү генә җитми. Иң азы дигәндә шигырьчеләргә кирәк, ә яхшысы тыпырда биеп күрсәтү. Киләсе сюжетыбыз герое фермасында паннон токымлы 500 куян яши. Аларның һәрберсенең авырлыгы 5 килограммга кадәр җитә. Йорт куяннары күрсәтүче яңа елга нинди планнар кора һәм озын колаклы йомшаккаларга нинди тәрбия бирә. Тулырак киләсе материалда. Денис Мельников 5-6 ел куяннар үрчетә. Канаш авылында бина алып, анда барлык шартларны туры китереп башланган эш бүгенге көндә яраткан шөгыльгә әйләнгән. Хәзерге көндә Денис куяннарны токымнарын арттыру максаты белән үрчетә. Бүген Денис Мельников хуҗалыгында 500дән артык куян исәпләнә. Алар аерым игътибар сорый. Көнне 2-3 тапкыр махсус терлек азыгы белән тукланалар. Ә җәй көне витамин, ягъни яшел үлән яратып ашыйлар. Куян фермасында һәр чак чисталы хөкем сөрә. Һәрберсенең үз оясы. Авырлыклары 6 килограммга җитә торган токым үрчемле булулары белән аерылып тора. Ана куян хәтта 16 бала китергә мөмкин ди хуҗа. Кытай календаре буенча 2023 ел куян елы. Фермер Денис Мельников та куян елы уңышлар һәм шатлыклы вакыйгалар белән китерер дип өметләнә. Бакчачылык белән шөгыльләнүчеләр кыш көннәрендә дә тик тормый. Кызылъяр авылында яшәүче Илсияр Дәүләтшина тәрзә төбе тутырып, бакча гөлләре үстерү өчен үсентеләр чәчеп куйган. Ул иртә җитә торган петуния төрләрен безнең як табигатьне җайлашкан эустомлар үстерә. Инзир Сайфуллина дәвам итә. Юстома чәчәгенең матур ачык төсләренә саклану өчен бу үсемлек башта үсенте буларак үй шартларында үстерелергә тиеш, чөнки орлыклар утыртылганнан алып, чәчәкләр барлыкка килгәнгә кадәр 4-6 ай вакыт кирәк булырга мөмкин. Шуңа күрә кайгыртучан хуҗабикәләр бу эшкә ноябрь-декабрь айларында ук тотына. Башта туфрак әзерләнә. Грунт кирәк аларга менә торф легкий. Аны перлит белән смешивать итәләр. Менә простой җир безнең бакчадагы чернозем ул ярамый, ул аңа чыга алмый ул аның белән каты ул аның өчен. Эустомалар
мин алар белән теге беренче опыт булгач, алар яртысы кибеп беттеләр, аларга менә нык влажность та кирәкми. И җир кибеп бетергә дә тиеш түгел. Илсөяр сүзләренчә, орлык сайлауда җаваплы эш. Ул үзе орлыкларны интернет аша махсус кайтарткан. Шытып чыгучы үсентеләргә дөрес яктылык төшәргә, үзлексез җылылык биреп торылырга тиеш. Шулай ук дымлылык режимында дөрес сакларга кирәк. Дәүләт шиннарының тәрәзә төбе саен матур гөлләр Хуҗабикә роза гөлләрендә үзе үк тамырландырып ишәйтә бара икән. Песокта прям грунтка су сибергә ярамый. Песокны менә юешләтәсең дә, корневинга тыгасың и тыгып куясың. Өстән каплап куясың берәр пленка белән һәм инде проветриваешь раз в день и сиптерәсең. Менә шулай итеп алар укоренятся итәләр. Хуҗабикә шулай ук якыннарын тәрәзә төбендә үзе үстергән тәмләткечләр белән дә кыш буе сыйлый. Индира Сайфуллина, Булат Минхаҗев, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар безнең сайтыбызда урнаштырыла. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.